шуның белән тагы да күтәрелә минем күңелләр. Күңелләр күтәрелә икән, димәк барыбызның да шәп булачак. Һәм без 3нче турга аяк атлыйбыз. 3нче турны инде сез беләсездер дип ышанам мин, чөнки сез карап барабыз дидегез һәрберегездә җырлау икән. Монда инде бары тик сезгә популяр җырлардан, популяр җырчыларның кыска гына өзекләре җырлар бирелә һәрберегезгә 3 җыр. Шуны тыңлыйбыз һәм дөрес җавап бирәбез, балларны отабыз. Җип-җиңел, җайлы. Айша, синнән башлап җибәрик әле. Игътибар баштан тыңлыйбыз, аннан җавап бирәбез, яме? Киттек. Микрофонга. Гүзәл Уразова түгел. Гүзәл Уразова, әйе. Җыры? Җыры балалар. Менә син кемнәр өчен яшим дидең әле? Балалар турында. Дөрес, балаларым, дөрес. 10 бал синеке. Дөрес, Айша. Дөрес җавап һәм бик матур җыр. Һәм күчәбез икенче җырыбызга. Игътибар, тыңлыйбыз. Әйдәле. Кемнәр әле алар? Зинира белән Түгел, Зиниралар түгел. Ләйсән Гимаева белән Булат. Әйе. Менә праздник. Булат Бәйрәмов. Әйе. Җырлары семья турында инде. Семья турында икән, билгеле инде алар икәү булгач. Җырның исемен белмибез әйме? Менә җырчыларында дөрес әйткән идең инде дә бит инде дә. Бармы? 1 2 Юк, кызганычка белмим. Булмады. DJ Айон, тыңлат әле безгә, нинди җыр? Сыкмасын башкаларда, мине яфрак, син чәчәк булып, ибрәнең акчаларда. Ишеткән булгандыр инде бу җырны, әйме? Әлбәттә, әлбәттә, мин яфрак, син чәчәк дигән җыры белән Ләйсән Гимаев, Булат Бәйрәмов булдылар. Һәм 3нче җырыбызны тыңлыйбыз. Салават Фатхетдиновның кайтасы иде. Кайтасы иде кая? Кайтасы иде. Әллә гармун сайрый инде. Салават Фатхетдинов дөрес әйттең. Салават Фатхетдинов. Әйе. Әҗры. Кайтыр юллар. Әйдәри тәтирәй тирәй. Менә җырлыйсы. Син вообще молодец кеше икәнсең. Дигәнгә любой сүз куша беләсең. 1 2 шо. Айон, тыңлат әле. Күрәсем дигән җыр иде Салават абыйның җыры. Борчылырга бер дә урын юк. Әле чиратта биремнәр булачак, уеннар була. Шуңа күрә кәефне төшермибез. Без күчәбез Илнар сиңа. Илнар, сен җырчыларны беләсеңдер инде, башына тыңлыйсыңдыр. Әйе, мен үзем кичкенә чактан җырларга яратам. Кичкенә чактан җырчы буласым килә. Алай булса сиңа бик җиңел уен инде. Игътибар, беренче җырчыбызны тыңлыйк әле. Бу бик известный җырчы инде, яшь җырчы. Бу җырчының исеме Элвин Грей. Элвин Грей җырының исеме. Җырының исеме. Элвин Грей гына микән? Хәтерләмим бит, баштан китте.
Баштан нәрсе кетті. Жырның исеме. Жырның исеме? Әйе. Элвин Грей белән кем җырлады? Менә дуэтлар бармы Элвин Грейның берәр? Элвин Грей белән Лейсан Ураз, Гүзәл Уразова җырлаган. Әйе, дөрес. Нәрсә дип җырлыйлар? Хороший. Молодец! Красивый. Молодец, дөрес, молодец. Красивый, хороший, дөрес. Менә бит, аты баштан. Увидел тебя, Альхамдулилlah, красивая, машалла, будешь моей, иншаллах. Менә бит, дөрес җавапка әлбәттә балалар бирелә инде бездә. Һәм күчәбез икенче җырга. Бу җырчының исеме Илназ Бах. Молодец! Илназ Дип Бах. уйлыйсыңмы син үзеңнек? Так, Илназ Бах менә җырының исеме Тукта, син башыңнан тагын чыгып китте синең. Әйе. Илназ Бах түгел. Илназ Бах түгелме? Түгел шул. Идәнгә карап уйлама, өскә карап уйлалы. Может, берәр йолдыз күз алдыңа килер дә, сразу җавапны да дөрес әйтерсең бәлки. Менә бая син ул җырчыны әйттең инде. Аның җырында җырладың әле син шул укны. Бу үземә генә. О, юк ул түгел. Әйдәле, уйлыйбыз. Бер, ике. Әйтәсеңме, юкмы? Илдар Ахметов. Дөрес, җырның исеме? Җырның исеме Каралай баштан чыкты, тагын әйтә алмыйм бит. Бер, ике, Әйтә алмыйм. үч. Әйдә, булай әйтәбез. Миннән дә булмасын, синнән дә булмасын. Илдар Ахметов дип дөрес әйттең. Бая син аның җырын җырлаган инде инде, башка җыр белән бутап. Мин сиңа 10 балл бирә алмыйм. Тагын бер 5 балл бирсәм, тегенең 5-ен кушасың да 10 балл була бит. Нәйме? Сиңа тагын бер 5 балл. Рәхмәт. Всё, молодец. Әйтергә дә бәлки кыймамын, узар инде шулай гомерләрем, сагы булган сине туймамын. Өченче җырыбызны тыңлап узыйк әлиләр, әйдә. Менә шулайрак басып җырлый ул. Кем әле? Хатын кыз бугайны, ялашмас. Астагфирулла. Хатын кыз түгел, точно әйтәм. Әйдә, монысын мин сиңа сер итеп әйттем инде. Теләш ягыннан. Син кайчакны? Рәсим Низамов. Точно, ну. Рәсим. Син композитор да икән әле. Үзе җыр яза башлады Рәсим абый Низамов. Рәсим абый белми дә. Ну, Сүзләрен әйтә алмыйм. 2 3 Җавап. Диджей Ай. Шулай шул, әйе шул, үзгәргәнбез бугай шул. шулай шул, Әйе шул, үзгәргәнбез бугай шул. Эх, шулай шул, Ишткән булгандыр инде бу җырны. Ишткәнем булган әйтәмеш, менә хәтеремдә түгел. Ишткән бар. Ну, мин сиңа булышмадым түгел, булыштым инде. Әй, Кайсы яклардан икәнен дә әйттем. Тырышып Әй, карадык. Молодец, бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бездә әлегә реклама. Күчәбез без сол ягыбызга янәдән безнең уенчыларыбызга. Сез инде аңлагадыгыз инде хәзер ничек тыңларга, ничек әйтергә, сразу җавапны бирергә дә балны алырга. Ринат, беренче җырны игътибар белән тыңлыйк әле. Җыр синеке. Әйдәгез. Hey! Туган тумашалар, кыдашалар. Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Син вообще мине дә уздырасың. Молодец, Ринат. 10 балл сиңа. Туган тумашалар, Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Кызартасың син мине, диджей Аян. Рәхмәт, рәхмәт. Бик зур рәхмәт җавабыгызга. Һәм күчәбез инде без шулай итеп чираттагы.
Мен bu жырны білем, но білмеймін. Сен bu жырны білмегенімді білем деген. Қатын қыз жырлай мұны, кім жырлағанын білмеймін. Жоқ, қатын қыз жырламай. Ират жырлай. Ират жігіт жырлай, әйе. Бек талантлы жігіт жырлай. Сөзсіз жырлай міне соланы. Сөзсіз жырламай. Жауап жоқ ендей ме? Жоқ шол, бір вариантта жоқ менің. Ей Алла. Мензелеге келгені жоқтыр аның. Мензелеге келгені жоқтыр. Бардыр. Мензелеге келгені бардыр. Айон тыңлат әлі бізге. Күзлерің қора, жүрегің яна, Бәрің таш болса, ұнытып бара. Міне бұл сені, Ринаттегі бәғірің таш болса ұнытып қора деген жыр шат тұры келіп тұра. Таш ұнытқан бұл ташы бәрі ташларға. Таш ұнытқан соң сен бұл жырны. Ярар, бұршылмайбыз. Көшеміз үшінші жырға. Білмей тұрған жырлар қоясыз. Неше кенде? Жоқ, көп мәгіре секірсең де еске түшмейді. Жоқ. Білмейсің да? Жоқ, білмеймін. Ей, қалла. Парабабах болғаш. Бақ болғаш, бақ. Жыры еске түшмей бейтаны. Жыр еске түшмейді. Олайса, айон тыңлат енді, ненде жыр екені білсін әлі, есінде қалдырсын. Бұл жыр төңіл. Yüreğim yana, ışarmasan yüreğimle kilşikildi para. Yüreğim yana, ışarmasan yüreğimle kilşikildi para. Ay, молодец. Міне, әқтен, ең мұхимі сен бек активны, бек рахатланып отырасың, кайфны түшірмейсің, олға барасың, дұрыс ойлайсың. Әлі мұнда ғана ойын бітті деген сөз түгіл. Шуңа көрі Ринат, біз көшеміз енді ал су янына, яма. Ал су. Чек кайфлән. Әйбәт, яқшы. Әйбәтмі? Сен кіл елмайып тұрасың мұ? Әйе. Ей, қойнанаға рахат ендеймі? Олай болғаш. Ярар, ойыны давам етеміз, һәм көшеміз, тыңлайбыз бірінші жырыны. Міне? Тіл ішінде ғана тұра. Тіл ішінде тұра? Тіл ішінде ғана тұра. Әмі жауабын айтамын. Әйтірге ярай, но бір ненде де бал үстелмейшек бір кімге де. Білмейсің. Бір. Хоть онға қатты санасын да білмейсің енді. Эх, но айын тыңлата енді. Sandığaşım dağlarda, Күзлеріңге Aylarda, Aylarda Ешіткен болғандыр өт бұл жырны? Ешіткен бар. Кім жырлы әлі мұны? Ирке. Міне бейт, міне Сөйлесі білесің. білем ғой, клипі да бар. Әйе. Сіңілісі деп енді. Қызы? Қызы ма? Ирке бек еш көріне бейт ол, бек еш көріне. Шыңа көрі сіңілісі кебек әйме. Шыннан да көшеміз екінші жырны тыңлайбыз. Данир Сабиров. Тұрмышта бек көп қызықлар деп жырлай. Ол қызықларны көп жырлай. Менің законный хатыным. Молодец, әфәрин, дұрыс, менің законный хатыным. Фәріште мәселесі шайтанлы, Менің законный хатыным. Бәх, әфәрин, шәп. Енді үшінші жырыбызны тыңлайық та, жауапны әйтік та, балаларын алайық, тыңлайбыз. Ялышмасам Дина Рафаэль Латыповлар жаным, жанықайым, сен болмасам мен де бола алмамын. Шондай сөздер бар. Дұрыс. Дина ханым Рафаэль Латыповлар. Сен болмасаң Мен де бола алмаймын, Күзлеріңе Қарап юна қарап, Барышан Жаным алмаймын. Ай,
Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Менә инде без 3нче турга да нокта куяр вакыт җитте. Һәм инде нәтиҗәләрне дә әйтеп узыйк әле. Кайсыгыз гомуми барлык 3 уенга да ничә балл җыйды икән? Безнең Аиша Лотфуллина ничә балл дип уйлыйсың? 20? 20 бал. Дөрес, 20 балл сиңа. Илнар Хисамов, синеке? 40 балл синең. Менә бит, бик рәхәт. Ринат брат, синеке? 30. Дөрес, 30 балл. Һәм Алсу синеке? Шул тирәдер 30 тонна. Шул тирә 40 балл синеке. Менә бит. Бик молодцылар, бик афариннар, бик шатландырдыгыз, бик куандырдыгыз әле. Барыгызның да баллары бик әйбәт, бик дөрес, тигез барасыз. Һәм инде күчәбез 4нче турга. 4нче турда инде миңа иң рәхәте, сезгә иң җайлысы, рәхәтләндереп үзегезнең әзерләп килгән җырларыгызны безнең тамашачыларыбызга, безнең телевизор караучыларыбызга рәхәтләндереп җырлыйсыз. Һәм инде җырлауки аппараты сезнең җырлавыгызга карап балларны ул куячак. Монда мин 1 балл да бирә алмаячакмын. Аиша, рәхим итегез әле, чыгыз әле бирегә.
Бик зур рәхмәт сиңа. Менә шушындый матур, моңсу, мәгънәле үзәкләргә үтеп керә торган шушындый матур җырлаганың өчен сиңа бик зур рәхмәт. Әлбәттә тормышның ачысын да төшсен дә күргән кеше сикереп биеп җырласы килмәдер шундый матур, мәгънәле, күңелдән, йөрәктән чыга торган җырларның да җырлыйсы киләдер. Һәм инде иң кызык момент менә шушы матур җырга безнең караоке аппараты бир, пожалуйста, 1000 балл күпмене куя, синеке. Ихтибар экранга. Бик әйбәт, бик күркәм. Бу бал белән канәгатьтер бит. Бик әйбәт, бик шәп, әлбәттә. Бик зур рәхмәт. Һәм инде без күчәбез Илнар син. Менә сикереп тә тора, хәтта аны чакырып та торасы юк. Ул үзем белә, ул бик молодец, уңган җигет, җитез җигет. Әле өйләнмәгән, әйме? Менә Алла бирсә шушы тапшырудан соң өйләнеп тә куясың, Алла бирсә. Син безгә нинди җыр әзерләп килдең? Мин сезгә Рифат Салават Фатхетдиновның дусларга дигән җырны җырлыйм. Алла бирсә. Бик матур җыр Салават абыйны кабылгач, бигрәк тә дусларга дигәч, бигрәк күңелләр эреп китте, шуңа күрә сәхнә синеке. Давай, брат. Рәхмәт. Шақта сандуғаштай киләйді сайрасы, мәхәббәтнең иң шибәрен киләйді сайласы. Әлдә истә болашақ хыяллары, Салават күпере кебек күңелем хыяллары. Сандуғашыма иреті мине сайрарга. Жырларымында ең қадірлі дусларға. Сандуғашыма иреті мине сайрарға. Сайрармында жырларымында ең қадірлі дусларға. Бала шағымыны жырлатам әлі қайрап, сөюемені аңлатырға. Сандуғашы болып сайра, сандуғашым сайра син арығанышы. Сайра дилер халқың үшін, йөрәгің ярылғанышы. Сандуғашым иреті мине сайрарға. Сайрармында жырларымында ең қадірлі дусларға. Сандуғашыма иреті мине сайрарға. Сайрармында жырларымында ең қадірлі дусларға. Біргәләп дуслар, Тырышабыз инде. Рахмат Рифат синең белән әйдә. Алкышлар! Сандуғашыма иреті мине сайрарға. Сайрармында жырларымында ең қадірлі дусларға. Сандуғашыма иреті мине сайрарға. Сайрармында жырларымында ең қадірлі дусларға. Рахмәт. Молодец, син монда сандуғаштан сайрарга ирет мине дип сорыйсың. Монда сандуғашлар сине тыңлап торган булса, алар инде в шоке булган булырлар. Вәт бу сайрый диярләр. Хәтта безне карап утырган Салават Зәкич караса да, бу мине уздыра дияр. Молодец, брат. Кышлар сиңа. Рәхимет. Аның бит итүләренә хәтлек бит бик мощный килеп чыга синең. Ансы өчен үземнән 1 балл бирәмен мин сиңа.
Но ең қызығы қазір караоке аппаратынан сұрайбыз енді. Міне біздің Илнар братыбыздың шушынды енді эмоциональный хистеніп жырлаған жырына 1 миллион балл. Міне біз 74. Бик зор рахмет, молодец, жырың да матур, өзің де дәртлі, барсы да супер. Бізде реклама. Енді біздің ике жыршыбызны тыңладыңыз, құрметлі жырлау өке тапшырын қараушы тамашашыларымыз. Көшеміз біз екінші ойыншыларымызға. Ринат, брат деп айтасы келесің, Ринат дегеннен соң ішлеттір. Міне, сен енді мензелі қаттық мензеледен келген жырлау өке тапшыруына бош қол білен келмегендір енді. Матур жырлар алып келгенсіңдір. Рахимет әлі, шық әлі береге. Әйдәгіз. Ненді жыр әзірлеп келдің? Яшілік бит ол біргіне. Бигірек бек матур жырларымыздың бірісі, яшілік ол біргіне, ғам жырыданың біргіне. Кеттік. Шолай. Мәхәббәттә янып күйдік, үзіліп ярларыны сөйдік. Яш шағында барда матур сайланып тұрмый идік. Хей, яшілік бит улы біргіне, ұза икен тизгіне. Яшілік бит улы ғымерлерінің татлы мизгелігіне. Яшілік бит улы біргіне, ұза икен тизгіне. Яшілік бит улы ғымерлерінің татлы мизгелігіне. Яшілік ғымры қысқа екен, сезмей қалдым өтікенін. Ұнтылмай тәуге ярымны түнлер бойы күтікенін. Яшілік бит улы біргіне, ұза екен тизгіне. Яшілік бит улы ғымерлерінің татлы мизгелігіне. Көрмей қалдым, сезмей қалдым яшілігімнің узығанын. Өткенлерні хәтерләді барым мұңлы жырлары. Яшілік бит улы біргіне, ұза екен тизгіне. Яшілік бит улы ғымерлерінің татлы мизгелігіне. Яшілік бит улы біргіне, ұза екен тизгіне. Яшілік бит улы ғымерлерінің татлы мизгелігіне. Яшілік бит улы біргіне, ұза екен тизгіне. Яшілік бит улы ғымерлерінің татлы мизгелігіне. Яшілік бит улы біргіне, ұза екен тизгіне. Яшілік бит улы ғымерлерінің татлы мизгелігіне. Яшілік бит улы ғымерлерінің татлы мизгелігіне. Міне екі қыз арасында жырлау нешігірек? Бик рәхәт екен. Рәхәттір шол, екі қыз арасында басып жырлау. Бик матур жыр, бик әйбәткіне башқардың. Но, қазір енді қызлар біле жырлауы рәхәт болса да, біздің жырлауы ке бәйәні ол қоя қызлар қоймай. Ринат, иқтибар экранларға, экранны қарайық әлі. Отыр. Әйбәт, мындай дәртім
матур жырны жырлап 87 бал жыйгач бик әйбәт. Инде монда кызларның ярдәмендә бик әйбәт булды инде, көчле булды, әйме? Сезнең ярдәм булганга да менә аларга башый рәхмәт әйтә Ринат. Һәм инде Алсу. Чык әле. Инде син инде сабырлык белән шундый кайчан миңа сүз бирерләр икән инде дип көтеп утырасыңдыр. Түземсезлек белән менә ул мизгелдә килеп җитте. Син безгә нинди җыр әзерләп килдең? Мин ретро җир әзерләп килдем. Бәхет өчен күп кирәкми. Шуннан да бәхет өчен күп кирәкми. Сәхнә синеке. Кушылып җырласагыз да була. Обязательно. Фәрин Алсу бик шәп, бик оста иттереп башкардың, бик матур иттереп җырладың. Шуннан да бәхетнең кайда икәнен, ничек икәнен син безгә шушы җыр белән аңлатып бирдең дип әйтик әле. Һәм инде безнең экран нәрсә дип аңлатып бирер микән? Аның да сүзенә колак салмыйча булмый. Игътибар экраннарга, ничә бал? Сез
Шатландырганнан шатландырасыз мине. Һәрберегезнең артканнан артып бала, артканнан арта 88 балл. Бик әйбәт баллар дип саныйбыз без. Һәм инде шушы 4 уенга да гомуми нәтиҗәне чыгарабыз. Ничә балл җыйганыгыз? Кайсыгыз беренче, икенче, өченче, 4нче урындагыларны билгеләп үтәр вакыт җитте. Безнең 4нче урында 80 балл белән Аиша Латфуллина. Рәхимет, минем чыгар. Һәм инде 3нче урында 115 балл белән Илнар Хисамов. Илнар, рәхимет. Үзеңнең янына барып басмадыр итеп шайтыр. Хәзер 2нче урында безнең Ринат Бадретдинов 117 балл. 117 балл белән. Һәм инде безнең 1нче урында 128 балл иясе Алсу Самиголлина. Алкышлар достар. Алсу якка килеп бас. Бик зур рәхмәт. Матур иттереп җырлаштык, матур иттереп уйнаштык. Беребездә дә бернинди үпкә дә юк. Әлбәттә, күңелдә рәхәтлек кенә. Дусларым, бер дә борчылмыйбыз. Кайсыгыз 4нче, кайсыгыз 2нче, 3нче урыннар алган булсагыз да, безнең җырлавы, китапшыруы берегезне дә бүләксез җибәрми. Һәрберегезгә дә бүләкләр бирә. Ива Мебель фабрикасыннан сезгә махсус бүләкләр. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива Мебель фабрикасында. Ива Мебель – экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Менә инде җәмәгать, һәрберегездә үзегезнең кулында бүләкләр тора. Һәм инде безнең беренче урыныбызны яулаган Алсуыбыз. Матур иттереп җырладың, матур иттереп катнаштың һәм ниһаять беренче урынга лаеклы син. Һәм сиңа шулай ук TMTV каналыннан махсус сертификат. Шушы сертификат сиңа шушында басып матур иттереп үзеңнең иң яраткан җырыңны башкарып һәм 1 ай буе TMTV каналыннан сине күрсәтәчәкләр. Бу сертификат сиңа. Һәм инде сине яратып, көтеп карап утырган дусларыңа, тамашачыларга 1-2 кәлимә сүз әйтеп китсәң, бик урынлы булырдыр дип саныйбыз. Шушы уенны, шушы программаны оештыручы кешеләргә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. TMTV каналына бик зур рәхмәт шушы тапшырырга чакырганыгыз өчен. Мин дөрестән дә бик бәхетле бүген әлеге секундта, әлеге мизгелдә. Һәм инде Арча районы Яңа Кенәр җирлегендә яшәүче барча дусларыма, туганнарыма сәламны җиткерәсем килә. Шулай ук Яңа Кенәр урта мәктәбе укытучылар коллективына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Аларга бик зур сәлам әйтәм. Һәм инде идәге көтеп утырган минем улыма, әнимә, кайнанама, әтиемә һәм кайнатама бик зур сәламнар әйтәм. Бик зур рәхмәт, сәламнәреңә кайнар сәламнар. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлавы китапшыруын яратып, көтеп алып караучылар, сез дә безнең белән нәкъ шушы ук сәхнәдә, шулай ук безнең белән бергәләшеп уйный аласыз, катнаша аласыз. Безнең сайтыбызга рәхәтләндереп үзегезнең җырларыгызны җибәрегез, фотоларыгызны җибәрегез. Нинди талантыгыз бар, берсен дә яшермәгез. Сезне дә шушы ук сәхнәдә көтеп калабыз. Хөрмәтле әниләр, апалар, ханымнар, туташлар, барыгызны да якынлашып килүче бәйрәмнәр белән тәбрик итәбез. Һәм инде сезгә саулык, сәламәтлек телибез. Үзегезнең тормыш иптәшләрегездән, балаларыгыздан дип кабул итеп алыгыз әле шушы матур җырыбызны. Әнкәй алмалары. Шул үзлек, сагына шул уйларында келбез балалар. Әнкәйебез килде яныбызга, күчтән эшкә алып алмалар. Әнкәйебез килде яныбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бөтен җимешләрдән әнкәй алмалары тәмлерәк. Әнкәйебез килде яныбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бөтен җимешләрдән әнкәй алмалары тәмлерәк. Күңелле бергә шәйләр өчү, татлы да сыңалма исләре. Әнкәй белән бергә килгән кебек, авылыбызның яты кичләре. Әнкәйебез килде яныбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бөтен
Әнкәйемнең сүзләре дә тәмле изгеләр. Яшә әнкәй безне сөендереп, бирсен Ходай озын гомер.